Чиләбе калаһының байрам продюсеры дагы тәкъдим итә. Тынысланды урамда, бір өзім ұлтырам бөлмәлі. Хағыш мұңы йөрәктә, һөйгән кыдым еракта, сәлам ебәрәмен контактта. Мин һине яратам, тибия авыл кайтара, сакрымдар аша сакыра. Безнең хисләр көсәя, дөрләп яна ут кеүек, арабыз ерак булһа ла мөхәббәтең сиге юк. Хаттар йөрәктәрдә көсәендер безнең хисләр мәңге. Язам һиңә булаһы ине, яныңда һинең күрәһе килә. Язмыш еле безне очраштырды, мин сөйләп бәлә яшәйм, һин Австралия кызы. Һездә яй булһа, бездә кыш бында, яшәйбез Җир шарының төрле яктарында. Айыра сакрымдар төрле безнең вакытлар, ләкин бер үк тибәләр йөрәктәр. Вакытларда сакрымдарда мөхәббәтне сикләмәй, әгәр хисләр ныклы булһа, гашык юлын бикләмәй. Әгәр мине көтһәң, юлдар алып китәр, яндарыңа иркәм, һиңа ант итәм. Аралар бик ерак, ләкин безнең мөхәббәт ерактардан ныклы яна. Булырбыз без бергә, көн һаен киләләр һинең исемез хаттар йөрәктәрдә көсәендер безнең хисләр мәңге. Аралар бик ерак, ләкин безнең мөхәббәт ерактардан ныклы яна. Булырбыз без бергә, көн һаен киләләр һинең исемез хаттар йөрәктәрдә көсәендер безнең хисләр мәңге. Здравствуйте. Один билет до Сиднея. И 2 обратно надо ехать.